Вот видишь, тут шрамы. Бу Александр Куприяновның туган йорты, якын кешеләренең аның турында уйламаган көне юк. Кулларындагы альбомда махсус хәрби операциядә катнашкан батырның тормышы чагыла. Тушеная картошка с мясом он готовил. Это Зик салат делает. Тәмле итеп ашарга пешергән алтын куллы, киң күңелле, батыр йөрәкле булган. Гаиләдә 4 бала үскәннәр. Александр 9-нчы сыйныфны тәмамлауга әнисе янына заводка эшкә кергән. Шәһәрдә туып үссә дә техникага һәм йорт хайваннарына мөкиббән иде диләр. Был котенок, я говорю, который никому на... Безнең өйдә мәче бар иде. Ул беребезнең дә кулына килми. Александрның аркасына ятып йоклаганы хәтердә калган. Бик мәрхәмәтле, һәркемгә ярдәм итәргә әзер иде. Такой отзывчивый, очень добрый. Александр Куприяновның яшьли, кыю һәм тәвәккәл булуы да игътибарга лаек ди туганнары. Армия яше җиткәч, повестка килгәндә көтеп тормыйча, хәрби комиссариатка үзе бара. Узган елның көзендә махсус хәрби операция зонасына китте диләр. Анда хәрби бурычын үтәгәндә Никольский бистәсе янында һәлак булган. Владимир Путин карар нигезендә Александр Куприянов вафатыннан соң батырлык ордены иясе дип табыла. Я, говорит, не привык бегать, я все равно... Раз Родина признала... Александр качып йөри торган кеше түгел иде. Чакралар икән, барырга кирәк, ватан алдындагы бурычны үтәргә диде дә китте. Ул чын батыр ир-ат. Мин аның белән бик горурланам. Екатерина менә шушы паркта Александр белән бергә йөргән чакларын искә төшерә. Кулында иренең хәрби баш киеме, исеме йөрәгендә. Аның турындагы якты хатирәләр күңел түрендә мәңге сакланыр ди. Очень уважал. Без аның белән 2016 елда таныштык, 2 елдан язылыштык. Мине бик хөрмәт итте. Беренче никахтан туган 2 улымны да үз балалары кебек якын күрде. Ул гаиләнең ышанычлы терәге иде. Это вот Саша в 3 классе. Александр Олабуганың 2нче мәктәбендә белем алган. Мөгаллимнәр әйтүенчә, аның чын ир, җаваплы кеше буласы башлангыч сыйныфларда ук күренгән. Һәр чак чиста киенеп йөрде, укуда да тырыш иде ди беренче укытучысы. Смелый мальчишка был и всегда очень такой отзывчивый. Ярдәмчел, кыю егет булуы истә калган. Аппак күлмәктән йөри иде. Александрга нинди сорау белән мөрәҗәгать итсәң дә битараф калмады. Мин укучым белән горурланам. Ул безнең хәтердә. Александр Куприяновның каһарманлыгы хакында яшьләр дә хәбәрдар булырга тиешләр мәктәптә. Бирдә батыр егеткә багышланган истәлек тактасы куярга ниятлиләр. Олабугадан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зятинов, Яңа гасыр каналы.